18 ноябрьдә бездә декадник башлана. Һәр көнне төрле площадкаларда, төрле аудиторияларда бик күп чаралар, мероприятиялар булачак. Үзебезнең югары мәктәпнең 80 еллыгы уңаеннан. Шушы күргәзмәне ачу өчен иң беренче сүзне тапшырасым килә. Шулай ук безнең бүлекне тәмамлаган бүгенге көндә институтыбызның филология һәм мәдәният багышлары институты директоры, филология фәннәре докторы, профессор, Татарстан Фәннәр академиясының член-корреспонденты, шулай ук Россия педагогика Мәгариф академиясының член-корреспонденты Радиф Рифкатович Замалетдиновка. Рахмат, Рамил Хәмич инде әйтеп үтте, чынлап та ноябрь айы быел безнең өчен аеруча үзенчәлекле ай. Без сезнең белән менә алдагы шушы көннән башлап ноябрь ахырына хәтле төрле бәйрәм чараларында катнашачакбыз. Рамил Хәмич әйтеп үткән үзебезнең бүлек юбилееннан тыш без әле быел университетыбыз оешуга 220 еллыкны да билгеләп үтәбез. Булар кемнәр соң? Булар Нәҗип Хәйдәррахман улы Исмәгыйлов, сез аны Нәҗип Нәшкәтова, әдәбият галиме, текстолог, нәкышчы, Татарстанның атказанган сәнгатьчелеклесе, республикабызның һәм халкыбызның иң бөек дәүләт бүләгенә ия шәхес Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт бүләге иясе ул. Шулай ук мин сезгә тәкъдим итәсем килә Рөстәм Илшат улы Шамсутовны, шулай ук үз вакытында безнең университетның татар теле һәм әдәбияты, татар филологиясе факультетын тәмамлап, инде бүгенге көндә бу танылган рәссам дәрәҗәсенә ирешкән шәхес, сәнгать белеме кандидаты, Татарстан Республикасы һәм Россия рәссамнар берлеге әгъзасы, Бакый Урманчы премиясе лауреаты, Татарстан Республикасының атказанган сәнгатьчелеклесе, ул бүгенге көндә Казан дәүләт архитектура төзелеш университетында студентлар белән эшли, өлкән укытучы. Һәм шулай безнең арада Исхакова Әлфия Рәфкатова, рәссам, каллиграф, филология фәннәре кандидаты, доцент, Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы, Әлиф Татар шәмаиле һәм каллиграфия осталары ассоциациясе әгъзасы. Менә бу атаклы зур университетның зур тарихи булган Россиядәге иң беренче университетларның берсенең нәкерү безнең өчен, авылдан килгән яшь егетләр өчен зур шатлык бәхет иде. Хыянала идем үзебезнең борынгы бабайлар белгән гарәп язуын өйрәнергә. Һәм бәхет елмайды. Монда гарәп телен чит тел булып укыта башлаганнар икән. Һәм Лина Калимулловна Тажиева безне 5 ел буе гарәп телен өйрәтте. Һәм менә безнең кураторыбыз булды. Безне балалар караган шикелле карап йөрде. Хәтта үзебезнең тулай торакка да килеп безнең белән карап, безнең белән сөйләшеп йөри иде. Һәм безнең белән хәтта экскурсияләргә чыга иде. Вакытын җәлләмичә. Менә шушындай безнең көчле гарәп теле укытучысы булды. Гарәп теле миңа бүген дә ярдәм итә. Бүген чөнки минем менә гарәп каллиграфиясе ул гарәп теле белән, гарәп мәдәнияте белән, гомумән көнче уш мәдәнияте белән, фарсы мәдәнияте белән бәйләнгән. Һәм менә бик зур рәхмәтләр укыйм Лена Калимулловнага. Аның төпле белән биргән өчен, гарәп грамматика өчен өйрәткән өчен менә шушындай көчле укытучылар безнең. Бүгенге көндә без менә мин шушы безнең ата-бабаларыбыздан килгән зур бөек сәнгать гарәп каллиграфиясе белән шөгыльләнәм. Мин филолог түгел бит. Мин барыбер минем беренче мәхәббәт сәнгать, сәнгать, архитектура, гарәп телене текстларны зубрить итеп утырып, минем башта ниндидер образлар туа башлады. Мин уйлыйм, менә бу графика алар ничектер безнең башына да тәэсир итә. Ничек син язасың? Уңгай, сулганмы, улга, истәнме, астка, астанмы өскә. Шул итеп, менә шул графика, ул формалашу, ничек әйтергә инде национальный самосознание диде. Еллар буенча килә торгандыр бит. Менә шундан башланды минем сәнгатьнең формалашу. Мин үземне таптым. Чырашта Плен апа белән
Елена апа булышты бу тема белән Шамай лекциямызды. Чөнки Шамайда ул филология да сәнгать та бергә. И Лена апага рәхмәтләр укып, хәзер дә чөнки бик күп вакыт ул минем белән менә шундый сабыр булып, минем белән сабырлыкны бөтен шулай нәтиҗә булды менә бу китап белән. Шимайлар ясау сырын өйрәнү теләге белән гуманитар институтка укырга килдем. Һәм менә Нәҗип абыйның текстолог булуын мин тагын да бер кат ассызыклыйсым килә, чөнки текстолог ул галим дә һәм архивларда яшеренеп яткан, күп дәверләр буенда сакланып яткан рухи мирасыбызны гарәп каллиграфиясыннан хәзерге буынга кайтаручы кеше бу текстолог. Сез татар теле укытучысы гына түгел, укытучы гына дип карамагыз үзегезгә. Сез алдагы көндә татар халкының күңелен формалаштырырга тиешле кешеләр. Менә яңа гына кайтыштым. Бурангыда дигән ленин симпозиумда, анда төрле милләт вәкилләре Кытай янда бик күп инде. Һәм менә ниһаять үз мөхитендә, үз тәлинкәмдә дип әйтгәндә, рәхмәт, менә шундый бәйрәм ясаган өчен бәхетле булыйк, бергә булыйк. Бүгенге күргәзмә ачылышына килүегез өчен рәхмәт. Күргәзмә дәвам итәчәк әле 30 ноябрьгә хәтле, бәлки аннан да дәвам итәр. Һәм мин дә әйтеп киттем, программа сайтта булачак. Шушы бу атна да һәм киләсе атна да безнең бик күп чаралар, көннә бер-ике чара планлаштырылган. Акытлар залында, кайбер аудиторияларда. Һәм соңгы безнең чара буларак 30 ноябрьдә сәгать 11-дә 12 концертлар залында зур чара булачак, тантаналы чара. Безнең бүлегебезнең 80 еллыгына багышланган. Сезне шунда да чакырып калабыз, укучылар, кунаклар һәм студентларыбыз. Шуның белән безнең ачу тантанасын ябык дип белдерәм инде. Менә карарга була, хәзер файдаланыгыз студентлар безнең рәсемнәрнең монда булуыннан, Сорарга мөмкин. фотога төшергә Анда нәрсә язылган дип мөмкин. иштәлеген сорап. Рәхмәт итәбез. Күңелләрегездә бүләнгән булса, барыгыз, киңәшләрен сорагыз, ничек өйрәнергә була дип сорагыз, барыгыз, файдаланыгыз. Күреп торасыз, бездән чыга художниклар да чыга икән. Әйе. Сездә дә бәлки бардыр. Татар филологиясын Нәҗип абый нәркәш тәмамлагандыр дип белмидем. Бу минем өчен бер ачыш булды. Һәм әлбәттә инде бу тагын бер тапкыр безнең уку йортыбызның киң кырлы һәм талантлы шәхесләрне үстерүдә зур йогынты ясавы турында бер дәлил булып тора. Шуңа күрә шундый чаралар үткәрү бик мөһим. Студентлар өчен дә күңелле, яңа мәгълүмат алып була һәм инде әлбәттә кайчандыр бу уку йортында белем алган кешеләргә яңадан килеп, күреп, күрсәтеп үзләрен һәм хәзерге яшьләр белән танышып алу үзе бер шәп мөмкинлек дип әйтәсем. Күрдем Бармайкада теге фильм Матрица дигән. Менә бидем Алла Тәгалә бирде фикерне. И ясадык теге компьютерный графика кебек инде. Современный шундый теге мозаика белән. Рәхмәт бик зур. Элемтәдә булыйк. Тагын кат. Булсын. Элемтәдә. Бу инде просто стилизация бара. Аны янда сыран көршү. Бу менә булар ул стилизация. Тамгаларны алырга да ишет стилизовать итә. Үзеңдә